Исәнме, кадерле тамашачы? Исәнмесез һәр иртәдә? Шигырь, җыр-моң белән уянып, биеп, нинди дә булса ритмны басып, сугып, якты тормышка зур планнар куручылар. Әйе, дуслар, мин сезнең турында әйтәм, ә дөресрәге безнең турында. Кем үз тормышын тик якты төсләрдә генә күз алдына китерә. Кадерле тамашачылар, Йолдызлык мизгелләре тапшыруы махсус проектны башлый. Һәм шул проектта без созвездие йолдызлык хәрәкәтенең 20 еллык тарихы язылуы турында сөйләячәкбез. Сез әзер икән, алга тарихка юл тотыйк. Созвездие йолдызлык хәрәкәтенә нигез салу елы ул нинди? Әлбәттә 2000-нче дип җавап бирәчәксез һәм сез хаклы. Тик формаль рәвештә. Чөнки созвездие йолдызлык хәрәкәте ул бит фестиваль гына түгел. Ул проект үсеше барышында төрле кышкы, җәйге иҗади сменалар, мастер-класслар, махсус проектлар, укыту процесслары. Һәм инде созвездие йолдызлык исеме дә тулысынча бераз соңрак барлыкка килде. Әмма ләкин барысы турында да үз чиратында. 90-нчы елларда Казан шәһәрендә Юная звезда дип исемләнгән фестиваль бар иде. Кемдер аны созвездие дип йөртә иде. Тик менә шул фестивальгә яңа сулыш кертү өчен Казан шәһәре мәдәният идарәсе һәм Дмитрий Туманов җитәкчелегендәге Казан шәһәренең иҗтимагый оешмасы, Артис дип исемләнгән иҗтимагый оешмасы күп көч куйдылар. Нәтиҗәдә иҗади шәхесне үстерүгә караш тулысынча яңа бурылыш алды. Һәм Татарстан Республикасында сәләтле балаларны һәм яшьләрне эзләү, үстерү һәм ярдәм итү программасы кабул ителде, барлыкка килде. Шул программаның официаль заманча исеме 2000-нче елда созвездие дип атала башлады. Ә инде 2001 елда шул созвездиенең беренче гала концерты һәм катнашучылар өчен ул үзенчәлекле. Чөнки төп кунак Татарстан Республикасы президенты Минтимер Шарип улы Шаймиев, тормыш иптәше. Катнашучылар килгән кунакларны шаккаттырырга тырыштылар. Һәм бүгенге фестивальдән аерылып торучы номер ул театрализацияләштерү.
бірінші алып барушысы болып, ол вақытта енді танылған телевидение алып барушысы Дмитрий Платонов сойлап алынды. Һәм әйтергә кирәк, бүгінгі көндә дә алып барушы, жюри әгъзасы һәм режиссер вазифаларын ул бик яхшы башкара. Нет. Вот честное слово, не нравится мне, не нравится. Давайте еще раз. А то я смотрю, у вас ладошки уже застоялись. А может еще постучим ножками? Осторожно, руникс развалится. Ну что же, приятно себя осознавать человеком, которому доверены все тайны. Вот в этой папке все места, все лауреаты. Я это знаю. За мной просто уже охота за кулисами началась. Все хотят узнать, кто, что, зачем. Но я об этом скажу только на сцене. Итак, в номинации «Вокал. Старшая группа» первое место присуждается Лейсан Гимаевой. Şekerler sıldılar, kimse de barıbır sakalıyımın. Sıyınır kışım yok, sıyına almayman. Barı tigise ben yakıyımın. Sağınam etiyim, şeşimden sıypavan. İrkelep ışığım sağına. Dipsede şeşekler ışaklap silesem, ayrıma digendey nazına. Sağına etiyim, şeşimden sıypavan. İrkelep ışığım sağına. Dipsede şeşekler ışaklap silesem, ayrıma digendey nazına. Ерселетлі балаларының профессионализмын тағында өстіру үшін гала концертларға қонақлар шақыралар еді. Һәм 2001 елда қонақ болып, Мұса Жәлил исемендәге Татар академия опера һәм балет театры солисты Вадим Яруллин шақырылды.
карап, яшь сәләтле балалар үз алдында яңа максатлар куйдылар. Һәм әйтергә кирәк, шул елда бәлки Вадим Яруллинны күреп, яшь кыз үзен дә зур йолдыз итеп күз алдына китергәндер. Тик ул биюче түгел, ә җырчы булырга омтылды. Һәм бүген яшь, саф, чиста татар кызы исеме Динә Татарстанда гына түгел, ә бөтен дөньяда танылган. Динә Гарипова, Яшел Үзән шәһәре. Кул чатырым бик матур, чәчәкле алан кебек. Булып килә дә китә, йөр мин яңгыр көтеп. Яңгыр кирәк гөлләргә, кирәк кул игенләргә. Кояшлы яңгыр яусын, бер кугаваны кусын. Кул чатырым, җылы яңгырды чапыр. Яусын яңгыр курыкмый, кулымда минем чатыр. Кул чатыр, җылы яңгырды чапыр. Яусын яңгыр курыкмый, кулымда минем чатыр. Чатырым кулымда, тора менә уранда. Яңгыр һаман да яумый, нигәдер ялындыра. Чатырым бик матур, чәчәкле алан кебек. Булып килә дә китә, йөр мин яңгыр көтеп. Кул чатыр, җылы яңгырды чапыр. Яусын яңгыр курыкмый, кулымда минем чатыр. Кул чатыр, җылы яңгырды чапыр. Яусын яңгыр курыкмый, кулымда минем чатыр. Кадерле тамашачылар, минем кулымда чын раритет. Бу аудиокассета. Безнең әти-әниләр аудиокассетада язылган яраткан җырларын тыңлап, моңланып, хисләнеп утыралар иде. Ә инде без соңыннан шул кассетаны карандашка эләктереп, әйләндереп утыра идек һәм безнең яраткан җырларны шул тасмага яздырып, рәхәтләндереп тыңлап утыра идек. Әйе, һәм менә нәкъ шушындый кассетага 2001 елда Созвездие җиңүчеләренең җырларын яздырып, мәңге хәтирә булып калдырдылар. Ачып карыйк әле. Бу кассетада, дуслар, Айрат Сафинның җыры бар. Һәм мин сезгә хәзер аның җырлавын тыңлап карарга тәкъдим итәм. Kollarımda yeşil alma, niye ısıdın yaşın? Gözlerini yeşil, sen de siyasin bitti yaşın. Kollarımda sarı alma, sarı aytmasın diysini. Taşla indi, sakla indi, sarı ayudan özünü. Sen özünde sılama, dolup pişersin hadi.
Игътибар иткәнсездер. Гала концерт сәхнәсендә планеталар сүрәтләнгәнен. Менә шушы декорацияләрне Камал театрының бош рәссамы, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, халык рәссамы Сергей Скоморохов эскизлары буенча Камал театрының декорациялар цехы тарафыннан башкарылды. Бу декорациялар һәм инде әйтергә кирәк, балалар да, чыгыш ясаучы сәләтле артистлар үзләрен шушы сәхнәдә бик уңайлы тойдылар. Ә менә алдагы бию төркеме үзен шул сәхнәдә ничек тойганын без сезнең белән хәзерге мизгелдә күрәчәкбез. Популяр музыка һәм заманча җыр фестивалендә рок музыкантлар бик сирәк кунак. Ә тулы группаның катнашуы ул дуслар уникаль мизгел. Минемчә, эстрада фестивалендә шушындый группаларның катнашуы ул яшь музыкантларның үзләрен эзләвен аңлата. Әмма ләкин Минтимер Шаймиев фестивальдә катнашса, нәкъ шушы төркем составында катнашыр иде. Әйе, дуслар, ул моның турында үзе әйтте. Уйлап утырдым да, киләсе елга Татарстан президенты фестивальдә катнашырга тиеш. Мөгаен ул «Отчаянный» төркеменә барыр дип уйладыгызмы? Мөмкин булган вариантлардан ул иң кулай. Сезнең белән килешә.
Ни үшін дуслар 2001 елны Созвездие йолдызлык хәрәкәте фестивале старт елы дип атап була. Чөнки нәкъ шушы вакытта Созвездие йолдызлык хәрәкәте өчен һәм фестивале өчен бик мөһим үзенчәлекле вакыйгалар булды. Әйе, дуслар, ул зур масштаб гала-концерт һәм аның төп махсус кунагы ул президент. Шулай ук нәкъ шул елны беренче аудиокассета барлыкка килде. Тагын да, дуслар, нәкъ шул елны беренче гран-при иясе билгеле булды. Һәм ул Минтимер Шәймиев кулыннан беренче махсус бүләкне һәм менә дигән заманча әйтеп әйткәндә 2 зур лайк кабул итте. Авеню квартеты. Беренче гран-при иясе. Trailing the man strong. Hey kitty, got the joy. Get reading at Juicy's Cafe is the most desire away. Созвездие 2001 гала концертында күргәннәрдән соң Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шәймиев фестивальне шәхси патронажга алу карарын кабул итте. Һәм нәкъ шушы мизгелдән Татарстанның сәләтле балалары үзләрен нык, ышанычлы канат астында кебек тоя башладылар. За последние годы Алдагы фестивальләрдә 7000-нән артык бала катнашты. более 7 тысяч наших детей Алар үзләрне күрсәтеп, максатларына ирешә алдылар. реализовывать Быел фестивальдә 1000 бала катнашты. юбилейный. Будет Чыннан да, киләчәктә номинацияләр, катнашучылар саны һәм составы буенча да Чем надо расширить кысаларны киңәйтергә кирәк. по номинациям. Шуңа күрә мин президентның фестивальдә катнашуы турында сөйләшкәндә, киләсе елга президенты каршындагы мәдәниятне үстерүгә ярдәм итү фондының игәнәче сайфытында катнашуы турында әйтәм. Шулай булырга тиештә. Әйе, дуслар, менә шулай ярты сәгать дәвамында без сезгә Созвездие йолдызлык хәрәкәтенең Созвездие фестиваленнән башланганын сөйләп бирергә тырыштык. Әмма ләкин һәрбер фестивальнең, һәрбер гала концертның йомгаклау өлешендә бик матур җыр башкарыла. Һәм менә 2001 елда гала концертның йомгаклау җыры булып бик матур музыкаль күренеш булды. Әйдәгез, аны бергәләп карыйк. Ә без сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе тапшыруда Созвездие йолдызлык хәрәкәтенең алдагы үсеше турында сөйләп бирәчәкбез. Безнең белән калыгыз. Пока-пока. Так всегда случается. Время наступает. Так всегда бывает. Детство не кончается, вертится земля. Праздник продолжается только для тебя. Ночь фестивальная звездную даль открывает, вместе друзья напевают добрый мотив. Где созвездие ново, встреча назначена снова, счастья желаем большого, пусть хоть на миг. Танцы мир вращается. Песню напеваем.
сердца.